Балаларны район башлыгы урынбасары Озат Ахмаджанов районның имам мөхтәсибе Ильгиз хәзрәт Соңгатуллин сәламләде. Районның даи җитәкчесе Феликс Мәгданов балаларга юл йөрү кагыйдәләре буенча үзенең киңәшләрен бирде. Мөслим мөхтәсибәте әзерләгән бәйрәм чарасында район мәктәпләренең 1-нче сыйныф укучылары катнашты. Гыйлем ул нур. Гыйлем алу ул зур Аллаһның безгә биргән нигъмәте. Һәм 1-нче сыйныфлар, бигрәк тә башлангыч сыйныфлар менә шушы уку елына керәләр, һәм шушы укуга кергәннән соң алар шушы укуның авыр булмаганын, аның үзенә күрә бер мавыктыргыч, кызык икәнлеген өйрәтер өчен, һәм шулай ук укытучысы белән дә яхшы мөгамәләдә булыр өчен, укытучыга карата хөрмәт булдыру өчен менә шу гыйлем бәйрәмен инде быел 3-нче тапкыр үткәрәбез. Курай паркында балалар өчен төрле мастер-класслар, уен майданчыклары эшләде. Гыйлем һәм аның әһәмияте белән кызыксынган кыз һәм малайлар дин әһелләренең чыгышларын йотлыгып тыңлады. Төсле кәгазьләрдән көзге композициялар ясады, изге Коръән һәм Пәйгамбәребезнең хәдисләрен яттан белүчеләр дә шактый иде. Мөхтәсибәт, бисмилла әйтергә, ассаламу алейкум сүзен әйтергә, аңа җавап бирергә өйрәтте. Балалар бик матур итеп җавапладылар. Төрле площадкаларда уеннар әзерләнгән, балаларга мастер-класслар әзерләнгән. Алар бик актив катнашалар, бик яраталар мондый чараларны сабыйлар. Без бүген шундый матур мероприятиягә килдек. Балаларга шул хәтле матур бәйрәм оештырганнар. Һәрбер бала үзенә шөгыль тапты. Көннәр матур. Балаларга бик күңелле. Безнең районда инде мондый мероприятие 3-нче тапкыр була. Туган як музее, үзәк китапханә, спорт бүлеге, балалар сәнгать мәктәбе әзерләп килгән мәйданчыкларда һәркем күңеленә шаган шөгыль тапты. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.